Alo? Сен әлі апа. Сәлем. Міне, санаторийға жиынам. Жоқ, шетелге түгел өзімізге гіне. Әйе. Мансұр алып қайтып берді. Дәваланды. Нәрсе? Жоқ, өзім гіне. Өзің білесің бүйт. Мансұрның бизнес. Екі атынаға. Әна өзі де қайтты бұғай. Ярый соңырақ шалтыра тұрмын. Пока-пока. Нәрсе енді сен, Мансұр? Неге ол қадар шешек алырға айдейінді? Барбыр ертеге кетем бейді. Ярар енді. Яратқан қатыныма шешек жермейді. Сен ялайкен арада оларға қарап, юанырмын. Білмейм, сенен башқа нешек яшайсы болар? Ашайсың ма? Жоқ, рахмет, ашысы келмей. Үшекілі ашу болған еді. Шында ашадым. Жіп ізәр қалемде қалмады. Өзің білесің ішін ойғы. Ақша ашлау жеңіл түгел. Суытқышқа пельменлеріне ясап тұтырдым. Кәтитлеріні сен яратқан шәшлерім. Кескен тоқмашларым шкафның бірінші кештесінде. Ой, ярар енді ой. Киімлерің бар да yok үтікленген. Ярар енді. Ашқа өлмемен әлі. Яры айда ятық, ертіге ертік елға шығасың бар. Мен Андрейға айттым, ол сені елтіп келем дейді, ярай ма? Мен өзім елді алмайым, ертіге шыф ертік сағат 9-да үшті жия. Өпкәлемесің ме мені? Жоқ, өпкәлем. Ярай алайсың. Қаралы. Сен анда өзіңіне атырған атыр аңладың ма? Ешерілері қарап ерестігі. Ярай. Қартларына ғына қарармын. Қыламайды. Ну, яратмын бетені шол қыламын оны. Айгел. Айгел. Ярай. Қарамайсың ма? Айса жибермейм сен бір қаяда. Жоқ, қарамын. Ярар. Сенен киттің қайтмасқа дейін. Бәқіт ізләп киттім көклерден. Мәхәббәтнің ғұмыры қысқа екен. Уақытлыша янып көкірәуден. Кире қайтмам дейіп кетмейкен. Yazganı bulsa geri kaydasın. Yazmışlarga yazganı yalgışlarının kıvırtası. Bilmeyim faydası. Unutırga diler Kalır deyip barda ötkende Sın anıladım yaşavının mağnası Sensiz şidde ömür kütkende Yazmışlarga yazganı yalgışlarının kıvırtası bilmeyim faydası.
kabul edersin yazmışlardan ahırı yok uzmışlar belki mine gafu edersin. Ay. Haydi uzaksın. Uzaksın. Ne? Rahim edip, bölmenizni kabul edip alığız. Ne görəsiz mi? Rahatlanıp yol iterişin bizde bütün şartlar da tozurulgan. Килешәм. Мындагы тәртипкә тел теш тидерлек түгел. Менә монда юыну бүлмәсе булыр. Менә монысы чәй бүлмәсе. Әнә анда йокы бүлмәсе. Менә монда ял итеп алырсыз. Урын җирне без һәр вакыт алыштырып торабыз. Рәхмәт. Миңа монда бик ошый. Санаториябыздан бар кеше дә бик канәгать. Безгә килеп бик дөрес эшләгәнсез. Белгечләрне дә бирегә сайлап кына алалар җаным. Әйе. Бу санаторийны бик мактыйлар. Аша тоягыннан да мактап туймаслык. Ашау дигәннән озакламый төшкә аш вакыты җитә. Ашхананың кая икәнен беләсезме? Рәхмәт. Үзем табармын. Ярар. Биредә чыккан су ашказанына бик файдалы. Анысын беренче каттан алырсыз. Шалдан дидегез мен үзегезне? Шалы халкы ярата инде безнең санаторияны. Исемегезне ничек дидегез әле? Айгөл. Айгөл. Мин Мәдинә булам. Минем бүлмәм каршы бүлмәдә генә. Кирәк булса мөрәҗәгать итегез, яме? Ярар Айгөл, сез ерактан килгән. Бераз ял итегез, яме? Рәхмәт. Рәхмәт Мәдинә ханым. Я Мансур. Бар да яхшы. Менә әле урнашып кына йөрим. Үзең ничек анда? Көнләшерлек булгач, ник үземне генә җибәрдең? Парлап ял итү үземә дә күңеллерәк булыр иде. Беләм инде, беләм. Бизнес ял иткәнне яратмый. Кәләмә. Ярый, соңрак үзем шалтыратырмын. Пока. Исәнмесез, Гөлгенә Галимовна, менә нәкъ сез кирәк идегез дә миңа. Тыңлыйсызмы? Шәмсетдин бабай белән Сәймәт үти сезнең карамакта бит. Тагын нәрсә җитмәй инде ул картларга. Капкадан керүгә тотып алдылар. Игътибар җитмәй дип зарланалар. Анасын җитәрлек дава бирмисез икән, Гөлгенә Галимовна. Үзебезнән гәҗиткә мактап язмакчы булалар. Шәмсинур Закировна, аларга биргән кадәр даваны башкаларга бирсәң, биллаһи күтәреп йөртерләр иде.
Демәк, игътибарлырак булырга кирәк, Гөлгенә Галимовна. Мин сезгә бу турыда гел әйтеп киләм. Шау-шу ясамыйк. Ярар, калганын планеркада сөйләшербез. Ярый, Шәмсинур Закировна. Исәнмесез? Исәнмесез? Без сезнең белән бер күрешкән идек инде. Ие шул. Хамидуллина, Зөбәйдә Дамир кызы. Verse. Kalbutki bile gittiğimizin 8. Mart'ta şeşekmedi. Kalbutki деген bulam. Kim uylagandana Kalbutki'ne көтеріп қайтыр деп. Так что жекейim kızganma yigitіңнің ақшасын, бұла gitsin. Senin kibik kızga 25 роза жәлмелі. Иленгеншігіне шылай қыланаларылар. Иленгеш бір розымда кішке талап аласың. Үйленіп қайтесің да енді. Исәнмесез қызлар? Исәнмесез. Хайырлы күн. Хайырлы күн. Тамағыңызды бергізін. Hayırlı yollar dileriz sizge Yılnar efendi. Minzile, bizning qonağımızı 407 bölmege uzatıp koyuyoruz. Әлегіне менің пациентларым білен нәрсе турында гәпләшеп тора идегез? Тагын миннән зарланалармы? Олай бик килешәс икән, бәлки сез аларны үзегезгә алырсыз, Зөбәйдә Дамировна. Аларга да шәп булыр, мин дә котылырмын ул таңгысыз картлардан. Исәнмесез, Гөлгенә Галимовна. Сез кемнәр турында сөйлисез? Белмәмешкә салышмагыз. Әлегенә авызга авыз куеп бик нык гәпләшә идегез. Инде 90-ны тутыралар. Санаторийлардан кайтып кергәннәре юк. Әллә инде 200 ел яшәргә исәпләре. Шәмсетдин бабай белән Саимә бит турында әйтәсезме? Бик мөлаем карт белән карчык. Шул яшьтә дә яшәргә шундый дәрт булсын иде әле. Безнең һәрберебезгә дә алардан үрнәк алырга кирәк. Һәм сөйләшүебез дә нәкъ шул тормыш турында иде. Сөйләшер өчен үзегезнең генә пациентларыгыз җитми ахрысы. Гөлгенә Галимовна, әйдәгез, кем белән һәм нәрсә турында сөйләшәчәкне мин үзем хәл итермен. Сез бүген сул аяктан торгансыз ахры. Минем кайсы аяктан торуымда сезнең эшегез булырга тиеш түгел дип саныйм. Зөбәйдә Дамировна. Сәлам бердік Шибәр Туташқа. Ай, Марат Султанович, құтны алдығыз бит. Нәрсә мен шулай қорқыныш мәлі? Әллә қайдан пәйда булдығыз деймі? Иртә таңнан қағазда қазынып отыруның не қызығын табасыздар, Зөбәйдә Дамировна. Мыннан қызығырақ нәрселер дә бар бит дөньяда. Диссертацияма біраз түзәтмәләр кертим дигән идем. Иде, һич вакытым юк. Вакыт юклыкка кияүдәге хатыннар гына зарлана, Зөбәйдә Дамировна. Ә сез? Гафу. Төне буе кайда йөрдегез? Мин сез генә, Карагыз аны, мин бик көнче. Көнче булуыгызда миңа ни зарар, ни файда, Марат Султанович. Алай димәгез, Зөбәйдә Дамировна, сезнең тормышыгызга мин бер ничек тә битараф кала алмыйм. Шулайдыр инде. Саграк кыланыгыз, Марат Султанович. Анда кай берәүләргә сезнең минем янга шулай еш кирип йөрүгез бик ошап бетми икән.
Ансыңдаларның проблемасы иң мөһиме сезгә ошасын. Марат Султанович. Булды шаярдым мына. Вообще-то мин сезне планеркага алырга кергән идем. Ой, соңга калабыз икән бит. Әйдәгез тизрәк. Киттегез. Әзерме? Гафу итегез. Мөмкинме? Мөмкин, отырыңыз. Гафу итегез. Барыбыз да жыйылып беттик ахырысы. Хәерле иртә барыгызга да. Беренче булып сүзне шифахана буенча дежур торган табиб Марат Султановичка бирәбез. Рәхим итегез, Марат Султанович. Минем дежурствода дәваланучыларның саны 203-не тәшкил итә иде. Шуларның бүгін 15-е кайтып китә, ә план буенча тагын 50 кешенең кабул ителү көтелә. Төн буена 3 кешегә ярдәм күрсәтелде. 3-нче корпустан 245-нче номерда дәваланучы Галимуллинның кан басымы күтәрелгән иде. Медикаментоз ярдәм күрсәтеп нормага китерелде. 1-нче корпусның 155-нче номерында яшәүче Иванова аш казаны авыртып мөрәҗәгать итте. Тиешле ярдәм күрсәтелгәннән соң авыртуы басылды. Ә менә 4-нче корпусның 203-нче номерында яшәүче фамилиясе Фаттахов булган адәм төн буе тынычлыкта калдырмады. 70 яшьлек бу абзыйның үз-үзен тотышы бик сәер. Тузга язмаган сүзләр сөйләде, коридор буйлап йөргәләде. Соңгы дәваланучыны санамаганда төн чагыштырмача тыныч үтте диергә була. Рәхмәт, Марат Султанович. Фаттаховны кем кабул итте? Мин, Шамсунур Закировна. Аның кыланмышларын ничек аңлатырсыз? Мин дәваланучыларны аларның санаторий картларына нигезләнеп кабул итәм. Анда барысы нормада иде. Үз-үзен тотуда сәер нәрсәләр сизелмәде димәкче буласызмы? Нәкъ шулай, Шамсунур Закировна. Менә нәрсә, Рафаил Рашидович. Фаттаховның туганнарына шалтыратырга кирәк булыр. Аны монда калдырырга ярамый. Бу эшне сезгә тапшырам, Рафаил Рашидович. Яхшы. Аңлашылса, башка мәсьәләгә күчик. Кайбер ял итүчеләр миңа килеп игътибар җитмәүдән зарлана. Мин бит сезгә кат-кат әйтәм. Дәваларыгыз белән җылы карашыгызны, тәмле телегезне жәлләмәгез. Кунак хуҗаның ишәге дигән мәкаль ишеткәнегез бармы? Менә безнең очракта нәкъ аның киресе. Шешең белән җир сиберсәң дә ярап булмый ул, неблагодарныйларга. Ай-хай, Гөлгенә Галимовна. Сиберәсез микән? Шикләрем бик зур. Ярый. Артык сүз куертмыйк. Кемнәрнең миңа сораулары бар? Булмаса, эшкә тотыныйк. Уңышлы эш көннәре сезгә. Рәхмәт. Роза очаровывала молодых людей до беспамятства. Любовь была главной целью ее жизни. Она будто роскошный цветок пробивалась сквозь преграды, неурядицы в отношениях родителей. Исәнмесез? Исәнме күршекәем? Һай! Бирәм дигән кылына чыгарып куяр юлына диләрме әле? Ядыма берәр кашыкны гына тыкмасалар ярар иде дип төне буе борчылып чыктым. Аллаһа шөкер, монда шифа белән бергә булгач, бөтен шифахана егетләре безнең ишек төбендә булыр инде. Бергә йөрербез, ярыймы? Ярый. Үзегез кайсы яклардан? Чаллыда. Якташлар икәнбез бит. Кит! Мин дә Чаллыдан. Карале! Ай Аллам! Баядан бирле сөйләшеп утырабыз синең белән. Исемең ничек соң синең? Айгөл. Сезнеке? Ниткән сез дигән сүз инде ул, Безнең якта сез дигән сүзне күпчем яратмыйлар. Сез дип әйтмә миңа, син дип әйт. Гөлсинә минем исем. Беренче комплексның эшкичләре бөтенесе дә таный үземне. Римешли мин. Үземнең эшемне иписатуга караганда абруйлырак күрәм. Ни файдасы күбрәк кала димме? Шуарасы. Син үзең кайда эшлисең соң? Шәфкать туташ идем. Эшең эш түгел икән. Ник алай дисез? Ни акчасы ни нигә дигәндә? Мин үз эшемне бик ярата идем.
Яраткач ник киттең соң? Ирем эшләгәнемне теләмәде. Өйдә утыр ди. Хай, бар бит ул шинирләр. Кайсы хатын эшләмичә генә ир тапкан акчаны туздырып ятырга хыялламый икән. Ә мин эшемне тешләремдә күреп тилберәм. Рәхәткә чыдый алмаганга ул җан кисәкәем. Менә минем сыман бер тиенне 2 тиенгә әйләндергән тилмерсең, башка чара сайрар идең. Әйдәле, эштәрдә сөйләшмәгәле. Карала, кызый, син иреңне бай дип әйтәсең инде бит. Алай булгач нишләп ул сиңа бер үзеңә генә бер бүлмәле номер алмагансың? Ул үзе бик теләгән иде. Үзем кашык төштем. Өйдә дә бер ялгызым бикләнеп утырам. Кеше күрергә тилмереп, монда да бер үзем бикләнеп ятаммы дидем. Шүле, мине бер үземне генә бер бүлмәгә кертсәләр, үзем генә чыкламас идем әле. Mümkündür mü kızgın? Mümkün uzunuz. Hayırlı erteler, gelgine gelin. İyisiniz Damir Kadirovich. Selametlikler nişik? Allah'a şükür, rahmet. Bana sizden hayırdır da. Gelgine gelin, nasıl sizde? Damir Kadirovich. Siz benim işitkesimi başlamını tileysiz әллә? Кергән сайын күчтәнеш, я конфет, я шоколад. Рәхмәт. Фантазиям башкага җитмәде дип беләсез инде, шулай бит. Ярар. Икенче юлы яңа бер нәрсә уйлап табырмын. Дамир Кадирович, мин сезгә күчтәнешләрдән башка да барлык процедураларны билгеләдем. Сез канәгатьтер. Канәгать. Рәхмәт. Бу бит хезмәт үзеннән генә. Аннан минем табигатым шундый. Кешеләргә яхшылык, я булмаса бүләк ясарга яратам. Димәк, мөмкинчелегегез бар. Аллаһка шөкер, зарламыйм. Дамир Кадирович, минем янга киреүегезнең сәбәбен әйтмәдегез бит әле. Unutып җибәргәнмен, генә галимна. Бүген Айдар Галимовның концерты була диләр. Шунда сезне чакырырга уйлыйм, әгәр дә ачыла алмасагыз. Я булмаса берәрсе чакырмаган булса. Рәхмәт. Мин әле бу турыда ишетмәгән дә идем. Дөресен генә әйткәндә, мин концертларга йөрергә яратмыйм. Бигрәк тә сольныйларга, бер үк төрле җырчы, бер үк төрле җырлар. Мин күбрәк театр яратам. Театрга йөргән көннәрдә булыр әле Алла бирсә. Яңа чыгыйсыз. Сез ризадыр бит? Белмим инде. Сез чакыргач бармыйча да булмаса. Димәк килеште. Алайса мин сезне клуб янында кичке сәгать 7-дә көтәрмен. Сау булыгыз, Гөлгенә Галимовна. Сау булыгыз. Мин бер кайчан да хатынымны ялгыз гына шифаханәләргә җибәрмәячәкмен. Ә мин бер-береңә ышану ягында. Бик беләсез кисә Марат Султанович. Борынгы Рим галиме Левитит якыныңа күрсәткән ышаныч гадәттә тугрылык булып кайта дигән. Хәзерге заманда яшәсә ул галимең башкачарак саңрак иде. Беләсең нишләгә Зөбәйдә Дамировна? Ләкин мин сезне үзегезне генә җибәрмәячәкмен. Гаилә белән генә йөрәчәкбез андый җирләргә. Менә мондагы матур гаиләләр кебек. Ну, сез фантазер, Марат Султанович. Бүген кич концерт икәнен онытмадыгызмы? Мин сезне концертка чакырам, Зөбәйдә Дамировна. Ә бу кайберәүләргә ышанмаса? Нинди кайберәүләр инде ул тагын? Бездә кемнең нинди эше булсын? Сез шулай дисез дә бит. Ә менә безнең дус булуыбыз Гөлгенә Галимовнага бик ошап бетми. Монда Гөлгенә Галимовнаның нинди катнашы бар? Дөресен генә әйткәндә, мин аның төртмәле сүзләреннән, шәнешкеле карашларыннан корыдым.
Бары игътибар гына итмәскә кирәк шул гына. Шулай да. Сез нигә ташлаштыгыз, Марат Султанович? Гөлгенә Галимовна белән безнең арада бер нәрсә дә булганы юк. Без бергә укыдык, бер якта яшибез. Вакыт-вакыт машинама утыртып кайткаладым. Калганы бар да гайбәт кенә. Бәлки сез моның белән анарга өмет биргәнсездер. Аңламассың сез хатын-кызларны. Кемнең күңелендә нәрсә булганлыгын мин кайдан белеп бетерим? Я? Минем белән концертка барасың Зөбәйдәдән яңа. Сез чакыргач бармый калмый булмас. Баштан ук шулай диләр аны. Сөйләштек. Кармак ширтергә торалы монда. Bir neçe vaqına irvillen bir şak pişirge tura. Житезде инде үзең. Сыл, тимирне кызында сугарга кирәк аның. Уйлап торырга вакыт юк. Ике атна күз йомганчы үтә дә китә ул. Концертка кирип алам диде абзан. Синең турыда әйттем. Бер яхшырак күрсәсен, ияртеп кирсә әйбәт булар иде әйме? Менә монысы артык, Гөлсин апа. Миңа бернинди дә ир кирәкми. Эй! Авыстай булып калма инде. Нәрсә? Иргә бер кашанда хыянат иткәнең булмады дип әйтмәкче буласыңмы? Нәкъ шулай. Жүләр! Нәрсә? Ирең шуна бәяле дип уйлыйсыңмы? Сине озатка шук рәхәтләнеп типтерәдер әле. Анысы аның эше. Мәзә хатын булып чыктың әле син. Алайса ник монда килдең? Дәваланырга. Ирем белән 10 ел яшибез инде. Балабыз юк. Может ул иреңдәндер? Юк. Гөлсин апа, мин сиңа барысын да сөйләп бетерә алмыйм. Ләкин шуны төгәл беләм. Бала булмавында иремнең гаебе юк. Ничектер катлаулы итеп сөйлисең син? Берәрсе сиңа кадәр Мансурыңнан бала тапканмыни? Аңа хәтле үк барып җитмәгән ахрысы. Исең киткән балага. Әнә минем 2 таш баш үсә. 11 квадрат метрлы коммуналка бүлмәсендә булдыксыз ир белән 2 таш баш үстерәм. Нәрсә, алар миңа рәхәт күрсәтерләр дип уйлыйсыңмы? Картайган көнемдә шул ясына куып чыгармасалар рәхмәт әйтерсең. Үз кадереңне белеп кенә рәхәтләнеп яшә, дустым. Гөлсин апа. Тагын апа. Нинди апа дигән сүз инде ул? Әйтмә әле шул сүзне. Бер дә картаясы килмәй бит. Ни? Җегетләр янында әйтәсе булма. Кораны, матри. Ничек ялгыз итим Сөн буенда үскән талларына Агач ишемәләрдә Белмим нишләргә дә Башлап китә алмамаларына Итсәм туган яктан Читтән бәхет тапмам Яшәрмен гел җанны телгәләр Җырлыйм сезнең хакта Каеннарым белән бергәләр
жырлашырлар инде мин тауларга туган диярле әгәр китсәм алар янкеләр таллар китәчәкләр миңа ярып китсәм туган яктан читтән бәхет тапмам яшәрмен гел җанны телгәләп җырлыйм туган якта җырлыйм сезнең хакта каеннарым белән бергәләп. Рахмат беренчеден сезге чын күңелдән шулай матур итеп карап отырганыгыз өчен, матур итеп алкышлаганыгыз өчен. Кайбер җирдә күреп торам, кушылып җырлаучылар да булды. Беләсезме, әйдәгез сезнең арагызда да җыр бәйгесе уздырабыз, конкурс уздырабыз. Бар җырлаучылар күреп торам. Менә иң яхшы җырлаучыга мин үземнең дискымны бүләк итәсе белән автограф белән дискымны. Килештекме? Уздырабызмы? Бар җырлаучылар. Татар халы жыры ой булуын башкарып бетәбез менә инде монда ялга килгәч, Айдар әфәнде сезне күргәч. Ой балабалым, вай балабалым, агыйләрдә танныта. Ой балабалым, вай балабалым, агыйләрдә танныта. Танмарата, үзенә үзәк җырлата да юллата. Танмарата, үзенә үзәк җырлата да юллата. Benim ismim Gülsüne, biz Şanlı'dan. Jırla jırla dibeydesiz, siz gelin diyecek gerek. Jırla jırla dibeydesiz, siz gelin diyecek gerek. Ay, siz gelin diyecek gerek. Ay, siz gelin diyecek gerek. Bırak, sıranız cevabım. Bizde büyük dağlar var, dağ astında dağlar var. Dalda yaprak bizde sağını, sizden indi haller var. Dalda yaprak bizde sağını, sizden indi haller var. Olmalar üzeriydim, bağlarla tezeriydim. Yanmazsa bu yürekkeyim, sağınığa tüzeriydim. Yanmazsa bu yürekkeyim, sağınığa tüzeriydim. Исәнмесез, гафу итегез. Мөмкинме сезгә танышырга? Илнар, Илнар, менә мин җырлаганда күреп тордым, син бүтән җырларыма да кушылып утырдың. Бәлки безгә дә бер җырны җырлап ишеттерәсең. Туган айдан сөйлә, мин сизеп торам, Илнар җырларга тиеш кебек. Күрдем, ул чынлап та ошо җырлап утырды. Илнар әйдә, чынлап та. Синнән киттем кайтмаска дип, бәхет эзләп киттем күкләрдән, мәхәббәтнең гомере кыска икән, вакытлыча
янып күкрәүдән, кире кайтмам диеп китмә икән, язганы булса кире кайтасың, язмышларга язганы ялгышларның кыл уртасы, белмим кайдасын. Рахман достарым. Мен ойлаймын, сіз баларыңызда келешерсіз, әгерде шынлап та шушы өзімнің кішкене генә бөлегімне біз баларыңыздан матур жырладыңыз, йөрәккә көтәрергә дип жырладыңыз. Шулай да мен шушы бөлегімне Илнарға берсем дөресрәк булыр. Шулай бит достарым. Кірген сайын төс сағышы Күшә бара минем күңелгә. Тормыш бақшамдағы яшьлек гөлем Сары яфракларга күмелә. Әйтерсең бер мизгел ни бары Үтелгән, сүтелгән гомерем. Шул мизгел ішендә нишәмә тапкырлар Üzülüp ялганды күңелем. Әйтерсең бер мизгел ни бары Үтелгән, сүтелгән гомерем. Шул мизгел ішендә нишәмә тапкырлар Üzülüp ялганды күңелем. Дамир Кадырович, Әйе. шақыруыңыз үшін рахмет. Концертлар яратмыйм дигән идем дә. Җырчыны якыннан сәхнәдән күрү бөтенләй икенче төрле тәэсир итә шул. Үзегезгә рәхмәт. Миңа ни өчен? Тәкъдимемне кире какмаганыгыз өчен. Шибәркәйләр, нишибез хәзер? Сез теләсәң эшләгез, мин бүлмәгә кайтам. Моның шул булыр инде. Шибәркәй, әйдә мин сиңа шифаханәнең иң матур пишмакларын күрсәтәм. Каярада аларны күрергә өлгердеңсең әле. Зөфәр абзагызның белмәгәне юк. Шулаймы? Хәерле төннәр, Айгөл. Хәерле төннәр. Пока. Урлап алып китә күрмәсеннәр үзеңне. Мин Айдар Галимовның җырлавын болай да ярата идем. Ә бүген аңа карата ихтирамым артты. Минемчә, ул татар җырчылары арасында иң зыялы җырчыларның берсе. Ой, Зөбәйдә Дамировна, сез мине көнләштерәсез. Сез минем белән әллә килешмисезме? Кайбер җырчылар сәхнәгә чыгып басуга күзләрен әллә кемгә санап, халыкны сарыкка саный башлыйлар. Сез арттырасыз. Юк, бар андый җырчылар. Ә менә Айдар Галимов? Ой, Зөбәйдә Дамировна, әйдәгез теманы алыштырыйк. Сез менә кунарга җыенмыйсыздыр бит? Игезгә кайтасыздыр. Әйдәгез, мин сезне озатып куям. Әгел генә Галимов. Аңа нәрсә булган? Сез аны озатмыйсызмы? Беренчедән, без бу турыда сөйләштек бугай инде. Икенчедән, аның бүген озатучысы бар бугай. Күзәтүчән икәнсез. Күз күрер өчен бирелгән. Минем сезнең белән җитди темага сөйләшәсем бар иде. Сөйләгез соң.
Бүгін түгел. Аннары сыңда инде. Аннан мен өзім де бұл сөйлешуге әзір түгел әле. Шулай бек жетті емінесің? Жетті. Ярар, олайса, әзірләнігіз. Motorum. Yavlağız düştü. Rahmet. Siz biteli bugünkü kişinin geroyu. Siz eskitki jırlıysiz. Rahmet. Sizge şağaş men bek şad. İjadi canlı kişilerge her vakit sıklanıp karayım. Siz basıp söyleşkeş eleyinşik oңайсыз. Ашықмасағыз, отырып сөйлешік. Кеше бек матур бет. Әйе, кеше бек матур. Сіз ижад кішісі мәлі Элнар? Хөнәрем бойынша спортшы мен. Соңғы вақытта юрист хөнәрін үзләштірге туры келді. Әжірларыны жүрегім қошу бойынша язам. Siz jırlar da yazasız. Әйе, бүгін башқарған жырым өзімнікі. Kiyi de sizleri de mi? Әйе. Eskitkiş. Siz talantlı Elnar. Bilesizmi, sizge mine zor sahnelerde jırlarga idi. Tavuşığız sizдің yürekке ötüp kire тұрған. Рахмет. Ләкин сәхнә матурлыкны ярата бит. Гарипләргә анда орын юк. Юк, siz ялгышасыз менә. Туктагыз әле. Без һаман минем турында сөйләшәбез дә, минем турында сөйләшәбез. Танышмадык та. Айгөл, минем исемем. Айгөл? Менә нинди була икән ул? Айгөле. Ә сез нәрсәләр яратасыз? Siz minнән көләчәксез. Мин курчаклар җыярга яратам. Беләсез, малар минем ием тулы. Совет заманынан алып бүгенге көнгә кадәргеләре. Кайсы якка гына барсалар да миңа курчак күтәреп кайталар. 200дән артыктыр инде алар минем. Курчак уйнап туймагансыз димәк, кичкенә Айгөле. Кая гына куеп бетерәсез ул курчакларны? Җаен табам инде. Иремнең генә җинен чыгара шул курчаклар. Дигез? Кызыгыз сөйнәдер. Балаларыбыз юк безнең. Гафу. Булыр әле, сез бик яшь. Рәхмәт. Ярый. Мин керим инде. Тынычлык сезгә. Тынычлык. Yazmışlarga yazgаны ялгышларның кылуртасы, белмим кайда